Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар, безнең караучыларыбыз, Фарук подкастының яңа чыгарылышы, яңа тема, яңа кунаклар һәм башлыйбыз. Бисмилlah. Башта таныштырып китим әле Тимерхан белән, бәлки кемдер танымагандыр, име? Теге безнең алыштыргысыз алып баручыбыз Тимерхан. Беренче кунагыбыз Рүзәл, безнең инде күптәнге риэлтор булып эшли, һәм менә иң кызыгы мөселман кардәшебез мөселманнарга хәләл ипотека турында, хәләл ипотеканы хәләл рәвештә алу яки фатирларны хәләл рәвештә алу мөмкинчелеген сөйли торган кешеләрдән берсе Рүзәл. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Һәм икенче кунагыбыз ул Казан шәһәренең Дин Ислам мәчетендә имам хатиб Инсаф хәзрәт Ибатуллин. Хәзрәт, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Тимерхан, хөрмәтле тамашачылар, шушы тапшыруда катнашучылар, һәр барчагызга Аллаһның сәламе, рәхмәте, баракаты булсын. Амин иншаллах. Һәм инде Ленар әфәнде теманың тапшыруның темасын әзме күпме яктыртты инде. Ул да булса без хәзерге вакытта фатир алу, йорт алу мәсьәләсендә хәләл ысуллар турында сөйләшербез. Аеруча инде әлбәттә хәзерге заманда без интернетта да, медиада да, гомумән минбарлардан да хәләл ипотека, хәләл итеп фатирны алу, нидер хәләл ислам финанслары турында күп ишетәбез. Һәм монда әлбәттә сүз дә юк, без барбыз да, әлхәмдүлилләh аңлыйбыз, безнең җәмгыятьтә бер шундый шир булган, ул әлбәттә инде шундый бер харам финанслар институты дип әйтик инде, име? Ул кредитларның, ипотекаларның булуы, һәм аның безнең шәригатькә каршы булуы, һәм инде сүз дә юк, әлбәттә ул безнең тормышыбызда билгеле бер шикләр куя. Чагыштырмача ничек аларны узырга, нинди безнең хәләл ысуллар бар? Гомумән ниндирәк хәзер кешеләрдә хәлләр, чөнки мин үзем яшь кеше буларак, үзем алдымда да минем бурыч тора, гаилә өчен, минем тормышым өчен, гомумән үз нигез итү һәм аны нинди мөмкинлекләр белән эшләргә, чөнки хәзерге без күрәбез, яңалыкларны карыйбыз, Россия Үзәк банкы, гомумән банклар сәясәтендә ул менә шул бәяләр артуы ул бар. Фатирларның бәясе арта. Һәм инде сүз дә юк, кеше кайвакыт кызганыч ки шул кредит, ипотека боткысына керә дә, һәм Алла сакласын, бәлки кайвакыт теге тормыш дәвамында тормышны нәкъ шуңа гына багышлап, шулай тормышны алып бара. Һәм аннан чыга алмый. Тиз генә ябырмын, тиз генә эшләрмен дип тә, әмма тормышта килеп чыкмый. Һәм инде моны минемчә иң әввәл сүзне Рүзәлгә бирәсе килә, менә гомумән менә хәзер менә шул фатирлар алу базарында, фатирлар алу өлкәсендә ниндирәк хәл, нинди мөмкинлекләр бар, нинди гомумән шул мөселманнар тарафыннан ихтияҗлар, мәнфәгатьләр, запрослар бар. Бик дөрес әйттегез. Хәзер бик каты фатир бәяләре үсте. Ул именно 2020 елдан бик каты үсә башлады. Шул семейный ипотека кергәч, рынокка инде, ул бик каты үсә башлады һәм бөтен җирдә, бөтен каналлардан шул ук семейный ипотека буенча дип әйтәләр, мактыйлар, менә мусульман кирәкле мөмкинлекләр турында сөйләнә. Кызыксыналармы бу көндә хәләл ипотекалар белән? Хәләл ипотека белән кызыксыналар. Минем мәсәлән дуслар менә без теге елны алган идек, именно вторичный рынокта ике тапкыр хәләл ипотеканы, берсе бер банк аша, икенчесе икенче банк аша. Андый кешеләр бар. Алар әзер үзенә зур ни алырга, шундый җаваплылык, именно дөрес юл белән барып, шундый ислам банклары аша үзләренә ипотека алу. Чөнки алар аны дөрес юл дип күрәләр. Анда кайбер очракта түләүдә зуррак инде, но алар бер-бер шуңа да карамастан алалар, дөрес юлга кирип китәләр. Менә хәзерге моментта
семейный ипотека ул бик авыр эш дип әйтим инде, чөнки аны хәзер бик авыр эш, бик авыр алырга. Мәсәлән, Тимерхан өйләнде, ул хәзер гаиләле, алалар бит. Ул алала, ләкин аның беренчедән бала турга тиеш, икенчедән хәзер банклар бик авыр аны бирә, и застройщиклар альтернативный вариантлар предлагать итә. Алар рассрочкалар кертә башладылар. Мәсәлән, элек аларда семейный ипотека барадыр, и проблемсыз. Хәзер семейный ипотеканы алырга тели икән, мәсәлән, Тимерхан, ул банкка дополнительный комиссия түләргә тиеш. И застройщиклар аны һәр кеше аның, андай бергә риза түгел, мөмкинлеге юк, и алар уже үзләреннән рассрочка бирә башлады. Бу безнең өчен әйбәт әйбер. Банк катышыннан. Банк катышмаянда застройщик турыдан-туры кешегә бирә. Шундый мөмкинлек. Менә мәсәлән, кичәдә минем шундый сделка уздала ашкыр. Кеше банксыз, банкны катыштырмыйча кертте, мәсәлән, 30% и 3 елга рассрочка алды. Ай сайын аның 50 000 платежлар. И аннары 3 елдан соң ул уже шул сумманы наличка белән, яисә мәсәлән 3 елдан хәләл ипотека алырга мөмкинлеге бар, хәләл ипотекага перейти может дигәндәй. Менә шундый мөмкинлекләр тудыра хәзер застройщиклар турдан-туры, банксыз. Беренче өлеш банклар дип аңласак, икенче өлеш турдан-туры төзүчеләр бирә дип әйтик инде. Хәзрәт, менә әле ипотекадан да күпчеләрбез, программалар бик күп, ләкин менә әз генә кирип киттек курска, шундый сорау бирәсе килә, ни өчен гомумән без әйтәбез, бар хәләл ипотека, бар харам ипотека. Рахмат, Тимерхан, Ленар, Амин Рузал. Инде таңга бутыргач бик күңелдә бер шатлык, сөйүнүч, Аллага шөкер, боласы әйберне ничек булдырык микән дип сөйләшәбез. Алхамдулилlah, бу үзенә керә бер шөкер итәрдә әйбер. Мәсәлән, без үзебез имамлык итә башлаган чорларда, менә без шулай яшь гаиләләр корып тормыш итә башлаган вакытта ниндидер бер фатир алу яки ниндидер бер әйбер алу дигәндә хәләл дигән әйберне әйтсәң, сиңа нәрсә инде бу? Син нәрсә инде хәләлен башына катырма дигән. Бөтен әйбергә хәләл дип кыстыра башлыйсың. Монда бөтен әйбергә хәләл, шулай булай. Гади бит инде. Алда яшә инде башына катырма дигән мәгънәдә дә әйткән булырлар иде. Әмма ләкин менә миңа бик сөенечле, алхамдулилlah, без хәзерге вакытта менә республика күләмендә, Россия күләмендә шушы турында сөйләшәбез, аңлашабыз, аның чыгу юлларын эзлибез. Бу безнең Аллаһның рәхмәте безгә карата. Шуңа күрә дә инде менә шулай кабул итик. Һәм инде Аллаһка шөкер юлларын эзлибез. Әйе, кайдадыр менә мин инде үзем дә карап барырга тырышам. Шулай бит инде хәбәрләрдән карап менә мондый юлларын эзләделәр. Менә булай эшләргә тырышалар икән. Менә анда сез әйткәнчә банклар аша, яки анда застройщиклар аша, яки башка. Алхамдулилlah, мин моңа бик сөенеп кенә карыйм. Һәм иншалла Аллаһ рәхмәте белән без инде мөселманнар шушы юлны аңлап, шушы юлны сайлап алып, инде шул юлдан барсак, иншалла ул бит инде иктисад дип әйтик, шулай бит ул бер юлга салынып, иншалла Аллаһ Тәала безгә шушы хәләл юл белән тормышларыбызны корырга иншалла юлларын ачар. Хәләл, харам дигәндә ничек дип әйтәбез? Аллаһ Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим." Ай Аллаһ Тәалә "Ахаллаллаһул бай'a ва харрама риба." Ягъни мин сезгә сату алуны, алыш биришне, бер-берегез арасында мөгамәлә кырып, нәрсәдер биреп, нәрсәдер алуны, каяндыр әйбер сатып алып, аны ниндидер бер үзегезнең хезмәтегез өчен бәя өстәп сату алуларны мин сезгә рөхсәт иттем диде Раббыбыз. Әмма ләкин шушыннан бер әйберне аңлагыз, сезгә риба тыелды диде Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәала. Ягъни менә бу харамны дигән сүзне әйткәндә без әйтәбез, бу Аллаһ каршында тыелган мал. Ягъни аны бирүче дә, алучы да Аллаһ каршында гөнаһлы була. Ягъни шушы риба малы ул инде динебез тарафыннан кемдер әйтер, нәрсә арткан бит инде, арткан малдан бит инде ярар, ул миңа кирәк, мәсәлән, квартира бит инде, хәзрәт аерма юк, главный кирәк бит инде. Әмма ләкин менә бу риба малының тыелганлыгы турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадисләрендә китерә, ул кемнеңдер малы. Ул фәкыйрнең, ул мискиннең, ул ягъни ул мәсәлән без беләбез инде мин бу өлкәдә бик теге хавас түгел, әмма ләкин инде өстән генә аңлавымча, бу акча каяндыр килә.
яғни һавадан дип әйтик. Шулай бит инде анда менә әйтәләр бит Америка Кушма Штатларында хәзер анда теге мыльный пузырь дигән шартларга җитә шушы менә каяндыр алынган акчалар, ул акчаны каяндыр алырга кирәк, ул акчаны кемгәдер каяндыр алып бирергә кирәк. Һәм инде менә без харамны Аллаһ каршында тыелган дигән вакытта аны асылына чык. Без бит кемнеңдер малына кул сузабыз дигән сүз. Яки да маса кемнеңдер малыннан алып кемгәдер бирелеп шушы эштә без катнашабыз икән. Һәм инде халал дигәндә ул кайдадыр сату алу. Мәсәлән, мин алманы 10 тәңкәгә алам икән, мәсәлән 15 тәңкәгә сатам икән, ул минем хакым. Мин инде кешегә кирәкле булган монда инде икенче мәсьәлә. Әмма ләкин мин шушы 5 тәңкә акчамның хакым бар. Чөнки мин хезмәт куям анда. Мин анда көчемне куям кайдадыр. Шулай бит иктисадта инде хәрәкәт башлана. Бу очракта риба булмый. Шулай бит. Әмма ләкин инде 10 тәңкәдән гади генә 15 тәңкә ясау ул инде тыелган. Һавадан. Шулай бит. Шуңа күрә дә инде без әйтәбез, динебез тарафыннан менә бу харамны дигәндә, харамлы, шулай бит инде аны бик инде кычкырып әйткәндә куркыта да башлаган кебек куя. Әмма ләкин асылда аны кабул итеп, Аллаһ яратмаган юл белән ризык табудан ярак булык. Аллаһ Тәала кушмаган, Аллаһ Тәала сөймәгән юл белән үзебезнең тормышларыбызны кырудан ярак булык дигән мәгънәдә без инде аңлатырга тырышабыз. Ниндидер халам харам дигәч кай вакытта гади халык аңлап та җиткерми. Кайр вакытта үзем дә бер ниндидер бер әйбер чыкса, аны уйлыйм әле, бу халал харам дип бит тәхким әйтүенә дә карарга кирәк. Хәзер бит теге әлхәмдүлилләh сүз сөйләүчеләр күбәйде дип әйтик, шулай бит дин исеменнән бу халал, бу харам дигән сүзләрне әйтеп кешенең башын бутаучылар да бар. Әмма ләкин инде бу чиракта мин үзем дә карыйм, бу нәрсәсен, бу халал, бу харам, бу Аллаһ каршында бер рөхсәт микән, юк микән? Киңәшәбез, шулай бит инде мөфтиятыбыз каршында гуләмалар шурасы бар. Аларга инде киңәшкә барып, алар белән киңәшеп, әлхәмдүлилләh, ягъни харам, халал дигән вакытта без инде аңларга тиеш шушы тормышларыбызны корган вакытта Аллаһ Тәала кушкан, Аллаһ Тәала яраткан, сөйгән юллары белән шушы фатирларыбызны дип әйтик инде, тормышларыбызны коруны без инде менә шушы халалны дип әйтәбез. Халал юл белән дип әйтәбез. Шуңа күрә инде монда әйтергә кирәк, менә бу харамлы ипотека дигән вакытта анда инде шушы риба дигән әйбер килеп керә. Шулай бит инде ул хәзер вакытта банк системада инде бар. Без аны шулай бит инде ул әйберне бер көндә юкка чыгара алмыйбыз. Ул бөтен иктисад корылган шуңа. Әмма ләкин без инде мөселманнар шушы юлларын, әлхәмдүлилләh, менә сүземнең башында әйткәнемчә, Аллаһка шөкер, моннан 10-15-20 еллар бу турыда сүз сөйләү дә авыр иде. Сүз сөйләгәч, сиңа әйтергә мөмкиннәр иде, шулай бит. Без аны күз алдына да китерү авыр иде. Әмма ләкин әлхәмдүлилләh, инде тормышыбыз алга бара. Аллаһ Тәала безгә менә гади генә әйткәндә безгә хәзерге вакытта мөселманнарга бер тарихи бер сикереш дип әйтик, мәсәлән, зур бер адым. Без Аллаһка шөкер үзебезчә хәтта ашау эчү, гаиләдә генә теге ниндидер бер мөнәсәбәтне генә Аллаһ кушканча ту, хәтта иктисадта да үзебез Аллаһ Тәала кушканча муамәләбезне кура алу. Һәм инде бу иң беренче чиратта Аллаһка шөкер итик. Һәм инде тормышларыбызны Аллаһ Тәала кушкан юл белән, халал юл белән инде тормышыбызны курыйк. Шунында бик шундый тирән эчтәлекле мәсьәлә. Менә хәзер гомумән бит инде кеше әлеге юлга кирип китә дә, кай вакыт бәлки үзенең дә ниндидер малы бар. Именно үзенең ниндидер анда кичкенә бүлмәсе бар, ни бар. Әмма бер нәрсә аңа да карамастан, ул барыбер тегени поезд шикелле юк алам, юк барам, юк нитәм дип үзенең теге хәленнән чыгып төрле уңайсызлыклар китереп гаиләсенә, төрле кыенлыклар китерә, шуңа китә. Монда бит инде аны бәлки шундый нияттән, сүздә юк, анда кешенең тормыш шарт, үзләренең яшәү шартларын яхшырту мәсьәләсе бар. Әмма менә бу шикер итмәү ничек ягъни? Монда инде бу тормышка карата кичкенәдән дип әйтик, яки тәрбия, менә шушы ислам тәрбиясе, дин тәрбиясен бирү дә кирәк. Ягъни монда иктисад дигәч, менә шушы фатир алу, фатир алмау, ул бит аңа гына кайтып калмый. Гомумән син хәтта кибеткә кергәч тә син кемнедер
жеңіл генә алдалый аласың, алдалайсың. Шулай бит бу тәрбиядән башлана дип әйтик. Шуңа күрә без инде бу очракта башларга кирәк шушы үзебезнең халкыбызда, динебездә булган тәрбияне торгызырга. Ягъни улым, кызым яки шул ук әти-әниләр, шул ук олылар яки да мәсәлән шулай ук без хәзрәтләр менә шушы тормышыбызны Аллаһ кушкан юл белән, халал юл белән кырыйк. Шулай бит. Ягъни без хәтерләсәгез, менә кичкенә генә бер мисал, мин үзем авылда тәрбияләнгән егет буларак әйтәм, мәсәлән урамда табылган әйбергә кагыласы түгел иде. Шулай бит. Ягъни шушындый тәрбия кергән, без аңа нинди генә алтын ялтырап ятса да, ул ничектер безгә бер ят, ул безгә кирәк. Кешенеке булды. Һәм шундый бер мәкаль бар иде. Ул бит инде ята, ул синеке түгел. Булды. Шундый мәсьәлә безгә шундый бер тәрбияне салдылар, ул синеке түгел. Булды. Һәм без аны бер ничектә минеке икән, тукта, бу минеке булалар дирәле дип тә уйлап та карау юк иде. Без аны инде яки кемгәдер әйтәдерик, һәм ул безнеке түгел. Һәм бездә менә шушы халал юл белән дип әйтик, ипотека дигәндә тәрбиядән башлап, ягъни бу минеке түгел. Бу минеке түгел. Битте, менә мин шуның белән шулай яшәргә тиеш, бу минеке түгел. Һәм инде монда иң беренче ратта шушы дини тәрбия аңлау, Аллаһ Тәгаләнең яхшы дигән әйберләрне яхшы дип танып, начар дигән әйберләрне начар дип танып, шушы тәрбияне инде салудан башларга кирәктер дип әйтәбез. Монда инде яңадан да алга китеп әйтсәк, мәсәлән, тормышта менә кирәк була, шулай бит. Менә миңа хәзер вакытта фатир кирәк, әйдә менә мөмкинчелекләр бар, әмма ләкин сабырлыгыңны, менә Тимерхан үзең әйткәнчә, аз гына сабырлыгыңны инде кулланып, тукталы уйла, фикерлән, ашыгып, гамәл кылып ташлама, шулай бит инде. Бүген көндә генә түгел, моңарчы бит. Теге яшәгәнсең, алхамдулилла, теге аш калмагансың. Менә без хәтта үзебезнең яшьтәшләр арасында алхамдулилла сөйләшеп утырабыз. Менә тормышка әгәр дә кайтсак, яшьтәшләр арасында сөйләшеп утырабыз. Кем Аллаһ юлында, гомумән дин юлында булсынмы, тормыш юлында булсынмы, тырышлык күрсәтә, Аллаһ аңа ризыгын бирә. Ризыгын бирә. Без акыл ягы белән аңларга тырышабыз. Менә булай җиңелрәк, әмма ләкин тормышыңда Аллаһ Тәгалә кушканча, туктала Аллаһ Тәгалә риза булганча яшим әле дип яшәсәң, белеп тор, Аллаһ сине ризасыз калдырмый. Ягъни бер кешедә безгә бит әйтелә, ягъни кышлар чыгып китә, ягъни алар ризык алып кайталар үзләренең балаларына. Һәм бездәген әгәр дә кәсеп юлында, тырышлык юлында сабыр итеп, гамәл кылып, юлларын эзләү юлында булсак, инде үздереп ашыктан ашык әйтәсем килә, юлы чыга, юлы табыла. Һәм инде бу ишаракта менә шушы иң беренче ратта Тимерхан мөмкиндер менә шушы риба дигән әйберне төшенчәне ниндидер бер җиңел генә карауда бар. Аннан курыкмау. Курыкмау. Һәм менә шушы әйберне ничектер безгә хәзрәтләргә шушы дин өлкәсендә булган шулай бит. Һәм инде олы кешеләр безгә шушы әйбергә ничектер бик катырак кайдадыр әйтүме, хәтта тәрбияне бирү кирәктер. Мәсәлән, хәтта мин олы кешеләр арасында да, чөнки без совет чорында андай әйбер булмады. Шулай бит, совет чорында ипотека, кредит дигән тегәнде безгә бит әле 90-нчы елларда килеп керде. Безнең әле олы яшьтәге абый апаларыбыз алар нәрсә икәнен хәзердә аңлап бетермәде. Акча бирә инде җеткә берәүдә, бетте, нәрсә инде монда бит инде. Бер нәрсә юк, бурычка акча бирә инде. Күбрәк итеп сорый инде, ярар нишисең? Без сорагач бирә кирәк инде, шулай бит инде. Бирүче бит инде. Бирүче, нишисең инде, аны акчасы бит инде, биргәч инде, күп итеп сорагач бирәсең инде, нишисең дип, кенә шундый рәвештә генә кабул. Гади рәвештә. Ул мөмкин олы кешеләребез аңа шулай карау, алар өчен мөмкин дөрестер дә. Әмма ләкин менә без ничектер олы кешеләрдә шушы бер юк, менә бу бер риба була. Бу бердән ярак булу кирәк. Бу бер безгә тиеш түгел, бу бер безгә лайыклы түгел. Бу синең ризыгың түгел. Ул син хәтта ул ризык сиңа керсә дә дип әйтик, ул синең кесәңә кереп утырса да, ул сиңа бер нинди тормышыңда рәхәтлек, ягъни сөенеч китермәс мөмкин. Бәрәкәт менә шушы алдага әйтәсе сүзем, шушы әлләр кырда бәрәкәт дигән әйбер бар. Тормышта мәсәлән, син төзерсең зур өйләр, алырсың зур машиналар, әмма ләкин тормышыңның бер вакытында шушы бәрәкәтең югалса, теге әйтелә бит, ятакны да сатып алып була дигән, йокыны
сатып алып булмый. Шушы юкың югалса, шулай бит. Балалар үстерәсең, балаларың Аллам саклансын тәрбиясез булса, ул әйберләр бит бер көндә Аллаһ Тәала безгә менә бүген кредит алдың да иртәгә сиңа Жазасын. Жазасын күтәрә кайыш белән бирде дигән мәгънәдә түгел. Аллаһ Тәала безгә аңларга вакыт бирә. Аңлагыз, менә фикерләгез. Бу бит дөрес гамәл түгел дип Аллаһ Тәала безгә кемнәндер җибәрә, хәзрәтләр аркылы, әтиян аркылы яки бүтән кешеләр аркылы. Һәм инде бу очракта тормышның бәрәкәтен дә алабыз. Ягъни шушы харам әйбер дигән әйбер, Аллаһ Тәала кушмаган әйбер дигән әйбер, ул инде тормышның тынычлыгын, бәрәкәтен, сөенечен дә алып китә. Һәм инде менә тормышта күп ишеткәнебез, инде күргәнебез ва теге бармак төртеп менә шул кешенеке шулай булды дип әйтүдән түгел. Әмма ләкин аны бөтенебездә тормышыбызда күргәнебез бар. Инде хәзер карасак, Рәсәй халкының күпмесе теге шушы кредитта дип әйтик инде утыра һәм инде без беләбез нинди гади генә хәтта теге ашуын бер килмәгә бер носки алыр өчен дә кредитка керәләр бар. Теге бер носки. Әмма ләкин бу әйберне ничектер менә шушы тормышыңа бу сиңа өстәү түгел, артым түгел, ә син бу үзеңә теге нинди бер кажущийся отражение, кажущийся луна дип әйтәләр бит әле. Шул гына инде. Син үзеңә ризык алмыйсың, киресенчә теге ут җыясың дигән кебек. Һәм инде менә бу орында Пәйгамбәребезнең менә хадисен дә китереп үтәсем килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм рибаның төрләре төрле диде. Әмма ләкин бер төре аның диде, бер генә төре бар, иң кичкенә төре әниең белән якынлык кылган дәрәҗәдә гөнаһлы буласың. Менә нинди җирәнгеч, нинди без аны үзебездән ерагайта торган гөнаһ икәнен аңлау өчен әйтелгән бу хадис. Һәм инде бу чыннан да Пәйгамбәребез икенче бар хадислар килә. Шулай бит инде шушы харам юл белән рибада булган бәндәләрнең тормышларында агызыгы фитнәләр менә шулай гел булып торыр. Ягъни бу бит тормышның бәрәкәте. Монда синең фатирың да булыр, зур-зур өйләрең дә булыр, әмма ләкин илеңдә көнеңдә тынычлык булмаса, шулай бит инде менә бу бәрәкәт дигән әйберне дә инде без уйларга, фикерләргә тиеш. Һәм инде монда әйткәнемчә дини тәрбиядән башлап менә шушының Аллаһ каршында чыннан да бу гөнаһ икәнлеген аңлау һәм инде үзебезне Аллаһ Тәала каршында тәвәккәллектә, сабырлыкта шулай бит инде тәрбияләп, инде Аллаһ Тәаланың бәрәкәтле тормышларын өмет итеп яшәү юлында булырга тиеш дип әйтәбез. Менә Аллаһка шөкер, Россиядә теге эксперимент бара, ислам финанслары, банкларга керде, мурабаха буенча бирәләр сиңа халал ипотека, бирәләр менә рассрочка, үзләре рассрочиклар, лизинг һәм тагын башка нәрсәләр бар, автомобильләргә һәм башка нәрсәләргә, ләкин спектр бик зур, ләкин ни өчен кулланмыйлар? Чөнки тегесе дә бар бит аның. Ни өчен әле моны куллана тиеш, тегесе булганда, аның выгодный условия теге, шартлары кулайрак кебек тоела тегесе менсә, ләкин ни өчен кулланмыйлар дигәндә, асылда менә хәзрәтнең шушы вагазы ята гөнаһ икәнен аңламау. Һәм гөнаһның никадәр тирән икәнен минемчә аңламау. Чөнки улы гөнаһ икән, менә никадәр син тирәнгә батыра торганын, теге никадәр улы гөнаһ икән аңламау. Чөнки әгәр дә менә бу ягын аңламаган кешегә бу ягы күренми. Гомумән, мәсәлән, чыннан да син менә мәсәлән бер кеше белән сөйләшкәндә ниткәндә, безнең бер шундый русча подкаст булды, без сөйләштек. Аңлату җитмиме, тагын нәрсә җитмиме, менә килгәндә, кеше килгәндә, аның идеясы бит инде ул теге просто фатир алу. Менә чынлап Рүстәм миңа халал ипотека кирәк дип килүчеләр юктыр. Теге алар киләләр менә просто син аларга тәкъдим итәсендер дигәндәй. Менә ул ничек барлыкка килә гомумән? Халык сорыймы? Халыкта менә бу гөнаһ дигән әйбер бармы гомумән? Или алар менә без бит татарлар, безгә кирәк теге халал ипотека. Менә ни кадәр безнең дәрәҗәбез әле, культурабыз ни кадәр? Менә дөресен әйткәндә, кемнәр белән без именно халал ипотека белән алдык, алар башка вариантларны даже не рассматривали. Алар миңа үзләре сразу килделәр. Менә безгә халал ипотека кирәк дип. Миңа халал ипотека кирәк дип берсе килде, икенчедә нәкъ шулай ук менә аз гына акча җыелды, халал ипотека бармы, ул ничек хәзер дип шулай мөрәҗәгать иттеләр. Теге юк анда ни, менә алар миңа киләләр, и мин аларга уже спектр бирәм дигәндә, алар халал ипотека белән кем вообще халал лайфстайл белән яши, алар уже башка вариантларны карамыйлар да. Менә монда
хәзрәтебез дөрес әйтте. Мен кеше наскины да име, анда рассрочка ипотекага ала, ул утрированный бер, но хәзрәт дөрес әйтә, чөнки аның хәзер алуын җиңеләйттеләр. Шул киемнәрне дә кешеләр рассрочка кредитка алалар. Но нин авырлыгын, ярамавын белеп бетермиләр. Менә хәзер кешенең нәфсе бар, то что алар сразу менә миңа зурны кирәк, анда 2-3 бүлмәле сразу кирәк дип нитәләр. Бар бит инде шундай бер менә әкренләп үсергә дигән бер мәсьәләне Тимерхан да әйтәме, бүлмәдән башларга, анда бер бүлмәледән башларга, шулай үссәң, аларга бер хәерлерәк була. Кешеләр юк, менә хәзер минем мужанда бер балам бар, 2 балам бар, сразу 2-3 бүлмәле алым дип омтылалар. Кешегә карый. Менә ул 2 бүлмәле алдын, чигендә мин бер бүлмәле алым дип. Менә ул мәсәлән ул менә мәсәлән хәләл ипотека белән ала икән, бер бүлмәле име, ул аңа пассивный платеж дип әйтегәндәме, мәсәлән 2 бүлмәлегә ул тартып бетерә алмый, аның ой сайын түләү зур була. Ул алайса обычный семейный ипотека белән ставкасы бит түбән, алар уйлыйлар, ярар, шулай алыйм инде, зато 2-3 бүлмәле була дип. Вот, но аларга хәерлерәк именно бер бүлмәләрне алып, анары әкренләп үсергә хәерлерәк дип уйлыйм инде. Мен алайса, менә раз ипотека турында сүз китте, бүгенге көндә застройщиклар үзләре бирә дип әйттең инде. Банк бар дип әйттең. Менә инде программалар бар. Алайса әйдәгез, менә күрсәтик әле караучыларга никадәр безнең ул киң спектр. Менә сразу бүлик новостройкаларны, ул застройщик хәзерне мәсәлән сата, сиңа яңа төзелә торган йортлар, аларны бер способ белән алып була, уже торылган фатирларны аны икенче способ белән алып була. Менә мәсәлән, уже торылган икән йорт, анда уже рассрочка дигән әйбер юк, чөнки анда сиңа кеше сата. Кеше бит инде сиңа рассрочка сата алмый, аны беренче елга, беренчедән ул сине белми. Дөрүк син аңа түләмәссең, анар ничә ул бит инде сиңа сатып җибәрде. Миңа карама Тимерхан аларга җыена. Менә ул бит инде сиңа сатып җибәрде, ул анар сине каян эзли, син түләмәсәң. Димәк, монда менә мурабаха буенча бар банклар, алар шундый мөмкинлекне бирә. Алар башта үз исеменә ала, фатирны, анары сиңа үзләренең наценкалары белән сата, өстәмлек сум белән инде. И менә сиңа уже мәсәлән 3 елгамы, 5 елгамы, 10 елгамы бирә алалар рассрочканы. Уже сразу төгәл суммалар белән и син түләп барасың. Вот, бу безнең торылган уже йортлар турында сүз бара име. Менә мәсәлән яңа үйләр, аларны шулай ук алып була, шул ук семейный ипотека буенча 6% менә харамны дип әйтәбез. Яисә рассрочкалар, менә әйтәм бит хәзер бар рассрочкалар и бар әле кооперативлар, жилищно-накопительный кооперативлар. Менә хәзер семейный ипотека авыр булгач аларга, менә именно ничек дип әйтим, семейный ипотеканың бюджетын әзәйттеләр. Хәзер дәүләт әзрәк бирә акча банкларга. И банклар үзләренә дополнительный акча эшләр өчен комиссия тудыралар. Мәсәлән, син семейный ипотека буенча 6 миллион гына ала аласың. Алар әйтәләр, син 6 миллион алыр өчен син дополнительно 12% түлә безгә. Мәсәлән, 6 миллионнан 720 мең түлә безгә, и без сиңа 6 миллионны бирәбез. Шул кайберне бу башкача яшергәннәр, ниткәннәр шибар. Чөнки аларның лимитлары әз, и бәрәбер кеше бәрәбер нитә бит инде алмакчы була. Син алайса өстәмле безгә түләле. Менә шундый ниләр. И хәзер застройщиклар аңлый, кеше һәр кеше аның өчен риза түгел, банкка өстәмә акча түләргә. Алар әйтәләр, безнең менә бер застройщик бар, аның уже шул жилищно-накопительный кооператив уже 5-6 ел эшли, менә хәзер башка застройщиклар тоже шундый накопительный кооперативлар эшләделәр. Вот, и уже башка способлар бирәләр инде безгә. Мәсәлән, сиңа сразу квартираның мәсәлән бәясе 10 миллион, сиңа арттырып сатар 12 миллионга, и мәсәлән 7 елга син рассрочка аласың. Бер карасаң 2 ел дәвамында, мәсәлән 7 ел дәвамында шул 2 миллионга син бер фатир баасың үсәчәк. Димәк, син бер аны аласың хәзер 12 миллионга, просто 7 ел дәвамында түлисең ул акчаны.
Вот, а бар менә рассрочкалар әйтеп киткәнемчә, мәсәлән, квартира 10 миллион тора, анда бер нинди наценка юк. Син аны шулай ук 10 миллионга аласың, кертәсең 30%, бар мәсәлән застройщиклар кем әйтә 20% түләсәң була. Яннары син 2 ел, 3 ел түлә безгә фиксированный сумма, менә мәсәлән фиксированный бәя 30 мең айына, мәсәлән 2 бүлмәле алсаң 40 мең түлисең айына, яннары 2 ел үткәч, или 3 ел үткәч программадан тора инде. Син безгә калган акчаны биреп бетер. Вот мәсәлән син 10 миллионга алдың, 30% керттең, 3 миллион. Синең кала 7 миллион түләп бетерергә кирәк име? Син шул ук 40 меңләп түләп барасың, мәсәлән 2 ел дәвамында. Менә синең 2 елда уже тагын 1 миллион җыелды дигән сүз. Мәсәлән анда 40 меңне 24 айга тапкырлыйбыз, менә безнең 960 мең уже тагын 1 миллион өстәлде дигән сүз. Менә уже без 4 миллион түләдек. 6 миллионны аннары мәсәлән син 2 елдан соң, 3 елдан соң шул хәләл ипотека ала аласың. Менә Уже бәясе дә кимәгән була. Әйе, синең уже әҗәтең дә уже 10 миллион түгел, уже 6 миллион гына кала. Шундый менә вариантлар миңа калса җайлы, безнең өчен җайлы, застройщиклар өчен җайлы. И банкларга риба түләмибез. Шуннан да әгәр дә карап китсәң, бүгенге көндә теге карап утырасың. Уртача менә бүгенге көндә кемнәр ипотека түли? Теге мен карап куйдым. Казан буенча хәтта-ки 50-60 дип тә тора теге кайбер җирләрдә инде теге бар, әлбәттә 20-30-40, но менә урта бәян алганнар, чөнки яңа фатира бигрәк кыйбаттырак һәм теге алар 80-90-да түләүчеләр бар дип әйтсәң инде. Мин теге машалла шуның кадәр теге бер зарплата түләрлек кешеләр бар дип әйтәм теге. Теге бар бит әле кашанрак Казанда, мәсәлән, теге арзанга гына фатир алып була теге. Моннан ерак түгел, теге 2000 елда име, теге 2009 елда дип әйтеп кайтаралар. Шуның кебек теге инде арзанлы әйбер шуннан да юк. Менә шуннан да мурабаха дип әйтәбез, инде аңлап китсеннәр өчен безнең теге караучыларыбыз динебездә бик күп төрле ислам финанс инструментлары бар дип әйтик инде. Алар төрле шартларда кулланыла, мәсәлән, сәлам, мудараба, мурабаха, истисна һәм тагын башкалар. Менә банклар куллана мурабаха дигән кызыклы инструментны, ысулны, ул теге исеме генә шулай яңгырый. Менә инде Тимерхан алдында да сөйләшеп киткән, шул теге риба кебек сүздән чыккан арттыру, ләкин бу халал очрак ни өчен дигәндә менә әле Рүзәл аңлатып китте. Әгәр дә мәсәлән біз берәр төрле товар сатып алырга телибез икән, стакан мәсәлән, ул тора мәсәлән 10 сум. Ләкин минем мөмкинлегем юк. Банк аны минем өчен кибеттән сатып ала, үз исеменә полностью. Һәм инде менә шушы сатып алган вакытта, шушы сатып алган киткән вакытларын, ниләрен бөтен үзләренең хезмәтләрен өстиләр. Мәсәлән, 13 сум ясыйлар һәм әйтәләр. Ленар, без сиңа моны 13 сумга сатабыз. Без алдык аны менә 10 сумга, безнең шуның кадәр расходлар һәм сатабыз сиңа 13 миллионга. 13 сумга булсын инде. И без бөтен нине беләбез, шартларны беләбез. Һәм әйтә, шушы 13 сумны безгә түлисең бүлеп, менә шундый кисәкләр белән. Һәм без бер нинди процент куймыйбыз. Син беләсең, ул торайды 10 сум, безнең шуның кадәр расход китте, плюс без эшләгән өчен менә 1 сум наценка булсын әйдәгез инде 13 сумга сатабыз. Һәм син тигез, теге мәсәлән 2 сум белән түләп барасың тигез иттереп. Монда шартлар инде ул владениедә булырга тиеш кешенең, ягъни бу шартта банк аны үзенә алырга тиеш, чөнки үзендә булмаган товарны ала сата алмый. Дип әйтик инде, сделка шул вакытта башкарырга тиеш һәм башкалар. Менә бу атала мурабаха, ади генә әйткәндә, һәм ул теге чиста, аның бөтен шартлары күренеп ята өстәл өстендә. Ни өчен әйтәм моны? Мәсәлән, хәзер бүгенге көндә беләсез бөтенегездә бар бик күп төрле рассрочкалар гади товарларга. Менә әйттегез әле теге хәтта киноскинда теге рассрочкалар дип. Шуннан да хәзер менә каягына кермә, кайсына маркетплейстага кермә, бөтенесендә теге рассрочка. 4-кә бүл 6-га. Әйе, 4-кә 6-га, 12 анда башы бар. Һәм менә бер көнне хәзрәтләр сөйләшеп торабыз, теге нәрсәдә аерма, нәрсәгә ул рассрочка барыбер харам. Теге рассрочка ул харам диләр. Ни өчен? Бер караганда аласың 40 сумга, 10 сум итеп түлисең, бер нинди переплата юк. Ләкин договорда бар ди, харам ди. То есть договорда язылган, әгәр дә син шушы 10 сум түләп барганда, бер генә айда түли алмасаң, өстәмә пени түлисең. Пени. А бу же харам. И син хәтта-ки, менә син 40 сумың бар, ләкин син теге не готов түләргә хәзер үк. Түләргә әзер 10 сум, хәтта-ки 41 сум итеп түләмәсәң дә ди, түләп битерсәң дә ди, син договорга кул куйганда, шушы пенига риза булам дигән
шушы пеннига риза булам дигән, нигә уже кул куясың? Син харамный договорга кул куясың ди. Шуңа күрә син аналарга. Я маркетплейсларда шундый не бар. Агар да син менә шундый килешүгә пользовательский соглашениегә анда бер тамга куйдың икән, мин риза дип, ягъни инде син шул мөнәсәбәтләргә кирип шундый монда әле өстәп әйтергә кирәк белән кардаш менә беренчедән финанс яктан да гыйлемле булу шарт дип әйтик. Менә бу әйберләрдә дә безгә мөселман халкына, гомумән халкыбызга, милләтебезгә бу әйбердә ниндер бер үсеш кирәктер. Чөнки аңламау бар. Мәсәлән, шул әйберләрне без хәзрәтләр менә хәзер тыңлап утырдым да, беренчедән Рүзәлне шулай бит инде бу әйберләрдә анда ни санап утырганда, чыннан да әгәр дә төптән уйлап, гыйлемле, менә мин җегетләр шулай мәсәлән Рүзәлне дә хәйшеттем. Айырма юк, кайдадыр хәтта син уңышта да каласың. Шулай бит. Иктисад фәннәрендә иктисадны аңлаган кешеләр, акыл белән уйлаган кешеләр, алар аны аңлыйлар һәм инде әйтәләр, хәзрәт. Чыннан да бу яхшырак та юл, һәм инде бу кайдадыр дөресрәк та юл. Шулай бит. Монда беренчедән аңларга кирәк, шушы өлкәдә ниндидер бер гыйлем булдырырга кирәк. Бигрәк тә яшьләргә ялкауланмасыннар. Шулай бит ялкауланмыйк. Буның айырга белик, кайда риба, кайда процент. Һәм инде менә Ленар кардашымның сүзеннән, менә стаканны алдык, сатты 15 тәңгә. Ну тегедә шул бит инде ди. Бер сенә шулай бик яктырышып аңлаттым. Хәзрәт әйтә, аңламам, тегесе шулмысы да шул бит инде. Хәзрәт тегесе шул бит инде. Тегесе дә 13-кә сатамысы да. Юк, мәйтәм. Безнең айырма бүтән менә бу Аллаһ каршында, менә бу халаллаху аль-бай'a ва харрама риба, ягъни галимнәр ничек аталар? Сату алу белән риба арасында бик ничкә генә бер айырма бар. Һәм менә шушы ничкә айырманы аңларга кирәк. Һәм инде монда менә мин аны булай аңлатырга тырышам. Менә әгәр дә акчадан акча ясыйбыз икән, бу безгә ярамый. Чөнки акча хезмәт, акча булса дибез, бу инде рөхсәт. Менә мин гади тел белән бабайларга да, абзыйларыбызга да аңлатканда аңлатырга тырышам шул юл белән. Менә акчадан акча ясау бездә ярамый. Ни өчен акчадан акча ясап булмый? Чөнки акчаны үзе акча эшләми. 10 сумга 10 сумдан алыштыра ярый бит. 10 сумга 10 сумдан алыштыра ярый. Инде шушы 10 сумыңны бәрәңгә алып, шул бәрәңгене утыртып, шул бәрәңгене сатып, син 10 сумны 100 сумга сатасың икән, бу рөхсәт. Менә бу сату алуга керә. Һәм инде шуңа күрә дә без менә бу әйберләрне бик ничкә, әмма ләкин шул 13 тәңкәне пенни, ягъни менә бу процент дигән әйберләр, ул нәрсә? Ул инде сиңа һавадан алынган бәяләр. Ягъни һавадан шушы акчадан акча ясау ысулы белән эшләнгән юллар. Әгәр дә шул акча иктисадка керә икән. Мәсәлән, шул 10 тәңкәне кайтырга мин машина тоттым, шулай бит. Машина тотарга кемнедер ялладым. Ул акча бирдем. Ул акча биргәч ул гаилә санап кайтты. Ул гаилә, ягъни безнең башланган нәрсә иктисад. Безнең монда иктисад бармы? Монда тукталып кала. Ягъни моннан акчадан акча нәрсә эшләргә дә кирәк түгел. Нәрсәдер сатып алып анда нигә барып, үстереп, азапланырга, нәрсә акчадан акча гына ясыйбыз. Һәм инде моның кемнәр, мәсәлән, мин инде шулай иктисад фәннәрен бик тирәнтен өйрәнмәсәм дә, әмма ләкин бу гади генә, хәтта безнең кем финансла иктисадта аңлый, бу кешенең тормышында наоборот киресенчә түбәнгә тәгәрәтә икән. Шуңа күрә инде аңлап китәргә кирәк, монда кирәктер безнең шушы иктисадта белем. Менә бу яшьләребезгә беренчедән әйттек, дини яктан аңларга кирәк. Ул шушы әйбернең, рибаның Аллаһ каршында тыелган икән һәм Аллаһ каршында кабул ителмәгән, ул сиңа ризык буларак тиеш түгел икәнлеген аңлаганнан соң, икенчедән айыра да белергә кирәктер. Ягъни синең гыйлемең булырга тиеш. Ягъни менә бу әйбер белән без инде хәзрәтләр бик еш теге очрашабыз. Менә бу әйберне аңлатып бетерә алмыйбыз. Ягъни каядыр яртшар сагат аңлатканнан соң утыра да хәзер бер үгенне барбыр ди. Сен бер үгенне булды. Менә ничектер. Чөнки әйтәм, без теге инструментларны үзен аңлатканда, инструмент теге буларак кына аңа теге шүкеш белән суксанда кадак кырып китә, балта белән суксанда кадак кырып китә кебек кенә тоела. Чөнки асылы менә шушы теге тасаввуф. Тасаввуф кебек тоела.
Әйе, дұрыс. Я мында шул вакытта гөнаһны аңлау, гөнаһның дәрәҗәсен аңлау мәсьәләсенә. Әгәр дә кеше бу гөнаһ икәнен, чыннан да шул гөнаһтан курыкса, ул барыбер тырышлык куеп, аңламаса да ниндидер теге юллар белән барыбер бу мәсьәләне төгәлләп, өйрәнеп, төпләп үзләштерә. Әгәр дә аның бу мәсьәләгә мөнәсәбәте бик теге карау җиңел генә, димәк ул аңа бик артык игътибар бирмичә, анда казынмас та, һәм инде әлбәттә менә кай вакыт менә булай гына кул селтәп кенә шуңа карар, шуңа күрә инде монда әлбәттә монда ул бик индивидуаль фактор, именно кешедән тора, ул кешенең тәкъвалыгы ни дәрәҗәдә икәненнән дә, именно гөнаһтан ни дәрәҗәдә курыкканы да инде әлбәттә. Шул менә алу, сатып алу мәсьәләләргә кайтканда, Рузел, сез фатирлар турында әйттегез. Йортлар, именно төзелә торган участокта төзелә торган йортлар мәсьәләсендә монда ниндирәк хәл? Анда нинди хәзер мөмкинлекләр турында билгелеме, юкмы, нинди? Чөнки Казан 3нче урынга эләкте. Татарстан дип әйтик инде. Шәһәр тирәсендә йортлар салу буенча 3нче урында бара Россиядә. Анда менә даже шундый статистика бар. 2023 елда безнең бар бит инде менә частный йортлар бар, менә зур фатирлар, застройщиклар, зур застройщиклар торган. Именно даже именно частный домнар от всего объема 2% занимает, а фатирлар 48. Демек, ну как бы частное настроение даже уздырды даже. Вот, именно мында Кеше барыбер аулага кайта. Сен тәкъдим итмәкче Тимерхан, кайтып кит, Кайбышка бергә күрше утырабыз дип. Тирәендә, Казан кырыенда, менә мәсәлән, хәзер безнең бик актив үсеш бара, бөтен авылларны, поселокларны дип әйтик инде, бик актив төзиләр. Авыллардан шәһәр ясыйлар. Авыллардан шәһәр ясыйлар, монда бер катлы, ике катлы. Бер катлы, чөнки анда кибетләр дә керә, уже бик зур федеральный сетьләр дә анда уже бөтенсендә маркетплейсларның нукталары да бар. Уже кеше анда рәхәтләнеп юбу яши ала, анда мәктәпләр дә төзиләр. Шуңа күрә анда ул якта тоже бик актив үсеш бара. Аны хәзерге моментта менә мәсәлән зур застройщиклар, менә без әйтәм бит, торыклар төзиләр, алар рассрочканы ни өчен бирә ала? Беренче очракта аларның зур капитал, икенче очракта 2019 елда шундый escrow счет дигән әйбер барлыкка килде. Чөнки 19 елга кадәр бик күп обманутый дольщиклар бар дип әйтәндә. Чөнки анда застройщик мәсәлән ине төзи башлыйдыр, квартираларны сатадыр и мәсәлән төзелешне туктатадыр да үзен банкрот итертеп объявляйтадыр. И кеше акчаларын шулай итертеп югалтадыр. Хәзер 19 елда нәрсә эшләделәр? Хәзер банклар ул акчаны кешедән үзләренең счетына ала, и застройщик аны ул акча белән куллана алмый, ине тулаем төзеп бетергәнчә. Һәм кешеләргә тапшырганча. Акт приема передачи дип генә берне подписывать иткәч кенә, уже бөтен җыелган акчаны застройщикка бирәләр. Чтобы менә шундый обманутый дольщиклар булмады. Чөнки застройщик банкротиться итсә, ярар акчаларны кире дольщикларга таратар да, бер кеше дә бер нәрсә югалтмады. Шул застройщик кына үзенең акчасын югалтты, чөнки ул уже стройкага кертте ул акчаны. Менә мин бүлдереп кенә әйтәм, менә как раз без сөйләштек мурабаха турында, шарт бар дип әйттек. Сделка татарча шушы алыш-биреш килешү бер урында, бер вакытта. То есть теге бирелү, теге менә мин сиңа сатам, но теге кулланып тарамы тагын үзем әле теге андай бер юк, ә менә мин алдым акчаны, син хуҗа булдың. Именно хәзер бит инде escrow счет булганга, без аңлыйбыз, застройщиклар анда ярты елда ине төзеп бетерми, алар аны 2-3 ел төзи дип әйтик инде. Чөнки хәзер 10 этажлы өйләрне түгел, хәзер инде бит инде зур 20 этажлы өйләр. Вот. И застройщиклар аны шул рассрочка нәрсәгә бирә? 2-3 елга до акта ввода в эксплуатацию дип әйтик инде, и застройщикка барыбер син ул акчаны банкка үзенекен салып куясыңмы, или банктан кредит алып, банк сиңа акча биреп, застройщик счетына салып куямы?
застройщикка бер-бер, уланы бер-бер ала алмый хәзер. Алар, ярар, сез пока үзегез 30%-ыгызны салыгыз счетка, мин анары бер-бер аны алам, төзеп бетергәч. Сез әкренләп пополняйтегез шул счеттыгызны. Банктан алып тормагыз, кирәк түгел миңа целиком ул escrow счетны тутырырга, әкренләп тутырыгыз дип. Вот. И алар 2-3 елга шул рассрочканы бирәйме? Төзегән вакытка. Төзегән вакытта, менә уже застройщик әйтә, мин аны төзеп бетергәч, миңа уже акчаны алып бетерергә кирәк. Шуңа күрә сез уже тутырып бетерәсез. Шунда не сделка чөнки квартираны бирә, миңа акча бирәсез. Миңа акчаны тулайым тутырып бетерегез. Менә бәлки үйләрне алсак, частный домнарны алсак, анда бит инде безнең цикл дип әйтик 3 ел түгел, анда 6 ай, 7 ай дип әйтгәндә ул аны төзеп бетерә. Менә хәзер частный домнарга тоже шундый escrow счетлар керттеләр. Хәзер мәсәлән, мин алам икән, условно ипотека алам икән, мин аны сразу застройщикка бирмим. Мин ул акчаны башта банкка тыгам. И анары гына застройщик төзеп бетергәч, ул акча escrow счеттан застройщикка күчә. И монда хәзер шундый авырлыклар туды, бәлки застройщиклар кемнең мәсәлән үзләренең капиталлары и төзергә, алар хәзер бик каты төзи алмыйлар. Илдә төзи алалар 1-2 үй мәсәлән, хәзер бит инде үй төзер өчен дә застройщикка 5 миллион акча кирәк. И ул мәсәлән 2-3 үйгә объемнары бар, аның 15 миллион запас акча, күбрәк уже объемнарны ала алмый. И менә бу escrow счетлар кертү, беренчедән безне теге от недобросовестных застройщиков әзгенә нитә инде коткара дип әйтгәндә. Вот. Икенчедән авырлыклар тудыра, хәзер застройщиклар бәяне дә күбәйтә. Чөнки ул бит инде үзенең капиталын әзгенә замораживать итә дип әйтгәндә шул 6-7 айга. Ул моңарча аны эшләтә аладыр шул акчасын. И менә хәзер шул комиссия дидем бит мәсәлән, хәзер дополнительно алар üstенлек мәсәлән 720 меңне кеше алырга түләргә тирә бит инде банкка. И хәзер уже мәсәлән частный домнар шул escrow счет, анар дополнительный комиссия булганга уже бик зур бәягә үсеп җитә. Мәсәлән 9-10 миллион мәсәлән ул 7 торган, хәзер ул 8 тора мәсәлән. Бик ысуллары бик авырлана дип әйтим инде. Вот. И хәзерге моментта мәсәлән хәзер застройщиклар кайберләре мәсәлән отказались, без escrow счетлар белән эшләмибез диделәр, алар әйтәләр, без хәзер рассрочка кертәбез диделәр. Тоже шулай ук, но сез 50%-ны кертегез. Ул безнең өчен первоначальный взнос югарырак димәк. Первоначальный взнос югарырак, сез 50%-ны кертегез, үзегезнең түләү мөмкинлегегезне күрсәтегез. Чөнки мәсәлән кеше 50%-ны җыйган икән инде мәсәлән анда берничә вакытта 1-2-3 елмы 4 елмы җыйган, димәк ул акча җыя белә. Димәк ул түли дә алачак. Ул шундый бер фильтр дип әйтгәндә застройщиклар өчен. И вот менә застройщиклар хәзер мәсәлән 50% белән эшләр. Ышанычсыз кешеләрдән. Ышанычсыз кешеләрдән фильтрлый. Ди мәсәлән мин уйлыйм берничә вакыттан алар, наверное, үзләренең беренче взносларын тоже киметәчәкләр 30%-ка. Ну аларның бит инде тоже алар аңлыйлар 50%-ны тоже күп кеше җыя алмый. 50% мәсәлән 8 миллионнан 4 миллионны син кай вакытта җыясың. Алар кайберләре уже уйлый башлады у якка дип әйтим инде. Менә калган сумманы менә 50% булгач калган 50%-ны аларга да тәнинди срокка сузалар. 5-7 шундый срокка сузырга. Беренчесен җыйган срок. 5-7 елга. Беренче срокны җыйган, беренче первоначальный взносны җыйган срокка симәсән 4 миллионны бит инде бер 2 елда бик авыр җыеп бетергә хәзер. 2 елда җыйсаң син тагын 2 ел җыеп бетерәсең, тулысын чыгарып тотып аласың. Сразу кертәсең. Хәзер монда бер вакытта чыгып килә, бер генә сорау минем бар. Бүгенге көндә күп кеше әйтә, менә хәләл ипотекалар әлегә кыйбат, чөнки алар аз, бәлки капитал аз, бәлки теге программалар аз. Мондый гади ипотекалар алар теге уңышлар килеп чыга дип әйтгәндә, һәм теге арендага алганчы ипотека алар дип әйтгәндә. Менә бу арендага алу теге мәсьәләсе дип әйтгәндә күп кенә хәзрәтләр ишеткән бар, арендага алу узылчы диләр. Шулай бит инде. Инде монда Ленар кардаш менә яңадан да шу әйтәсем килә. Иң беренче чиратта күбрәк яшьләргә кагыла, шулай бит яшь гаиләләргә. Иң беренче без дини ягын
әйтәсебез килә. Ягъни монда кеше үзе сайлау хокукына шулай бит без инде барбыр әйтәчәкбез. Син арендага аласыңмы, тиянең белән яшисеңме, күршеңдә яшисеңме, анда районнан килеп эшлисеңме, монысы инде синең хакың, син аны үзең сайлап аласың, әмма ләкин иң мөһиме Аллаһ каршында харамга басма дип. Шуңа күрә теге иктисади яктан караганда мөмкин синең теге арендага алуың яки авыррак буладыр. Әмма ләкин инде Аллаһ Тәала каршында синең ул бәрәкәтлерәк була. Әмма ләкин мин тагын бер әйберне өстәп әйтәсем килә. Менә бу бер-беребезгә ярдәм итешү дигән әйберне дә онытып җибәрмәдек микән, җәмәгать? Шулай биттеге менә бу бергә берне кушып ике ясауга өйрәнеп беттек инде, Аллаһка шөкер. Инде бик яхшы эшлибез аныга. Икене дә кушабыз, икегә икене дә кушабыз. Хәзер әллә нинди сул алхамдулилlah бу булсын. Без моңа бер дә каршы гына түгел, киресенчә без алхамда шөкер итәбез һәм инде без моның шушы юл белән үсүен телибез. Әмма ләкин шул вакытта дин ягыннан әйткәндә бер-беребезгә ярдәм дигән әйберне дә онытмасак иде. Менә бу иң беренче чиратта кардәшлек дигән әйбер, менә бу җәмәгать дигән бер мәхәллә дигән әйберләрдә. Ягъни менә шушы кайр вакытны менә миңа киләләр. Шәхсән хәзрәт менә закат бирәсем килгән, кемгә бирим икән таба алмыйм. Һич таба алмыйм шуны. Монда ди бомжга биреп булмый бит инде дим әйтәм. Мәйтәм, күршеңдә студентлар бармы, яшь гаилә? Бар инде алар хәзрәт бит инде ди. Квартира мәйтәм бит кара син алар нинди торалар? Съемный квартирада торалар. Алар балаларын садикка биргәндә акча түләре, бер балага бит күбрәк тә түлисе, шулай бит ярар ул. Күп бала бакча зәяле, шулай бит. Тормыш башлаганда бит без инде яшьләрне мискин теге фәкыйрь дип дәрәҗәсен түбән тистүгә түгел, ә менә шушы вакытта ярдәм итү дигән ысулны да күбәйтсәк, көчәйтсәк, ул мөмкин безнең менә шушы диннең халал юл белән кирип китүгә яшәргә сәбәпче булыр иде. Менә бу шәле укый торган белем алу юлында булган. Динебездә математика бит башка төрле эшли, бергә берне ике түгел динебездә. Бергә берне 10. Бергә бар. Дөрес, менә бергә берне 10 ясак айдагыз, менә бу әйбергә дә игътибар битик, менә бу шушы җәмәгать ул бит юк түгел. Без мәсәлән кемнеңдер бар тормыш итеп 50-га, 40-ка, 60-ка җиткәннәр яшәрен батырын түгел, ул барбыр бар. Мәсәлән, аның ниндидер бер ярдәм итү мөмкинчелекләре бар. Менә эзлибез икән, без менә шушы яшьләребезне, яшь гаиләләренә ярдәм итеп, аларны күтәреп җибәрү, шулай бит инде юлларын эзләп, менә бу ярдәм итү юлын дагын онытмасак иде. Менә бу гади генә барбыр бер менә мин инде әйтәсем килә. Барбыр халкыбыз отышны күбрәк караячак. Барбыр отыш ягын, мәсәлән, ул ярар ышсызрак. Барбыр мин эшләп куйым. Ярар инде, ярар бер генә инде, ярар бер генә эшләп куйым. Әмма ләкин шул вакытта син аны күр дә кредит алырга яки менә шушындый нигә кирип батырга терек әйдә, менә бит шунда бар менә халал юл белән әйдә. Анда бит, анда менә сырыйлар анда. Әйдә мисә булышып җибәрәм дигән. Әлхәмдүлилләh мәхәллә белән шунда туганнарның кардәшләр яки туганнар арасында бер җыелышып ярдәм, менә бу ысулны да онытмасак ди җәмәгать, менә бу бик кирәктер дип уйлыйм. Һәм инде Ленар кардәш синең соравыңа җавап итеп Qur'an-ı Kerim'den Allah Teala sözlerin kitabısım ki Euzubillahimineşşeytanirracim o surani bütünümüzde biliriz diyerlik mine gel şu surani ise bizge çırsak idi. Elhâkumut tekâthur hatta zurtumul makabir. Yani Allah Rabbimiz ayta sizne şu dünyanı arttırırga tilev. Dönmüşünü buldırırga tilev. Ayı ol günah tugul. Emmine ki şu sizne alda büyürtürdü. Yani gözünüzü yumar, kulağınızı işitmez dereceye jitir, akıllığınızı uylamaz dereceye jitkirib, ol sizni mine şoy aldala büyürtürdü. Amma lakin kabirlerinizge kirgeç bilerse şu yolunun, yani Allah karşında indi dürüst bulmagan, tıyılgan yol bilen yaşavının sizge qarata nindi ayanışlı, nindi ağır, nindi ol sizge nindi zor günahlar, үкенечләр дип алып килгәнен аңларсыз. Аллаһ Тәала әйтә, яңадан тапкыр әйтә, аңларсыз ди. Әмма ләкин инде ул көндә булыр шундый көн, аясумма ла тусалунна яума идин анин наим. Әмма ләкин инде сорау тота башларсыз ди. Инде бу очракта безгә Аллаһ Тәала кисәтә,
Yani шушы тормыш иткән вакытыбызда менә Ленар кардаш әйткәнемчә, теге ничек соң менә сайлау хокукы тора икән. Сен инде дин юлында, инде без алхамдулилlah халкыбыз дин юлында иманлы дип әйтәбез. Әйе, сен шушы дөньяның үсешен караган белән бер рәттән, дөнья үсешен калдырырга ярамый. Чөнки син дөньяны, гаиләңне теге дөрес дәрәҗәдә алып барырга тиеш, син аны ташларга тиеш. Әмма ләкин шуның белән бер рәттән ахиратыңны да уйлап куй. Ягъни менә бу Әби бабайның сүзе, улым, кызым, дөнья белән ахират ул кошның ике канаты. Икесе дә булырга тиеш. Ягъни бу гади генә сүзләр, әмма ләкин мин инде яшьләребезгә, үзебезгә, халкыбызга әйтәсем ки, алхамдулилlah, Аллаһ Тәгалә менә күп кенә юлларын безгә ачты. Без инде аны кулланыйк. Кайдадыр тырышлык күрсәтик, кайдадыр кемдер инде мәсәлән теге ипотека белән җиңеләк алган кебек күренсә дә, әмма ләкин без мөселманнар тырышлык күрсәтик, шушы тырышлыгыбыз белән Аллаһ каршында иншалла фатирлы да булырбыз, әҗерле дә булырбыз. Һәм инде Аллаһ каршында шушы малларыбыз өчен җавап бирәчәгебезне онытмасак, иншалла, мин инде яңадан әйтәм, шөкер итик, алхамдулилlah, мөмкинчелекләребез көннән-көн артып тора. Бу бик зур бүләк, менә шушы Рәсәй күләмендә, илебез күләмендә шушындый итеп без сөйләшүләр алып барып, шушының юлларын эзли алу, ул бик зур бер нигъмәт. Һәм инде кулланыйк, Аллаһ Тәгаләнең кушканча, Аллаһ Тәгалә риза булырда итеп, гомерләребезне корыйк. Иншалла. Алхамдулилlah. Һәрберегезгә Алла рәхмәтләр, Аллаһ Тәгалә рәхмәтләре яусын. Чыннан да бу бик актуаль тема булды безнең көн кадагы диярлек һәм нәтиҗә ясаганда әлбәттә монда минемчә бик гади генә дә әйтергә була. Шул фатирны халал юл белән табу мәсьәләсендә һәрберсе әлбәттә кешенең тәкъвалыгыннан тора, кеше үзенә үзе гунахтан никадәр ерагайырга тели икән, шуннан барбыр ул булачак. Һәм иншалла, әгәр дә кеше харамнан ерагайырга теләп, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләсә, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сораса, иншалла, Аллаһ Тәгаләдән ул кеше барбыр хәерлесен күрәчәк. Һәм инде иншалла Аллаһ Тәгаләне ахиратта да әлеге бу тырышлыгы өчен бүләкләнәчәк дип торабыз, өметләнәбез. Һәм инде үзебез дә инде бу мәсьәләләрне үзебезнең тормышыбызда да кулланырга тырышабыз. Инде хөрмәтле җәмәгать, бу без яктырткан мәсьәләләр һәм сөйләшенгән темалар сезнең өчен дә файдалы булды дип өметләнәбез. Һәм инде сезне киләсе чыгарылышларда да көтәчәкбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум салам ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Тамагым бетте миңа. Бер шан күңелдән карап куясы килә булмый. Бу чаракта нишләрсең син, кардаш, әйт инде. Но без туры эфирда түгел идек бит. Аны әйтергә иде. Тохыр, бәйдә скар бер минут көтеп алайык. Юк, мөмкин теге. Вакытында урын табып, Безнең тапшыруларның бер яхшы ягы, теге алхамдулилlah, туры эфирда булмаса да, шөкер, кисәрлек теге бер нәрсә юк. Теге чыннан да шундай рәхәт үтә, тыныч үтә, җиңел үтә.